Татар халкының символына, йөзек кошына әверелгән үлемсез сәнгать әсәрләре бик күп. Ике бөек сәнгатькәр Кәрим Тинчурин белән Салих Сәйдәшев тудырган «Зәңгәр шәл» спектакле нәкъ менә шундыйлардан. Зәңгәр шәлдә Булат ролен уйнарга хыялланмаган актер бар микән ул? Ә менә Әсхәт Хисмәткә әле театр училищесында укыганда ук Зәңгәр шәл спектаклендә шәкерт ролендә Камал театры сәхнәсенә чыгарга насыйп була. Ә алга табанга Булат ролен уйнау бәхете елмая. Кәрим Тинчурин сүзләре, Салих Сәйдәшев көе, шәкерт җыры. Каршылыгы сәхнәдә Илһам Шакиров исемендәге республика премиясының быелгы лауреаты, Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәт. Республика бүләген алуым белән җитәкчеләргә һәм дә комиссия членнарына чын күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Халкыбызга бик рәхмәт, Илһам абыйны исән чакта онытмабыз дип уйлыйм. Инде менә бу шәкерт җыры турында әз генә сөйләп үтәсе килә. 37 елда Кәрим Тинчуринны кулга алгач, Зәңгәр шәл сәхнәдә төшә. 19 елдан соң 1956 елда Кәрим Тинчурин аклангач, Зәңгәр шәл кабат сәхнәгә кайта. Аны Ширияздан абый Сарымсаков сәхнәләштерә. Ә инде Карурман сәхнәсендәге шәкерт җырларга Ширияздан абый Казан консерваториясенең 2нче курсында укучы Илһам абый Шакировны чакыра. Ай буе анышлар белән бара спектакль. Бер ай буе. Ә шәкерт җыры халкыбыз Илһам абыйдан көн сайын 2 тапкыр җырлата торган була. Без инде бүген